Xayrlı günler, hürmetli tamaşaçılar. Efirde Şirat'tағы Tapşırу podcast. Podcastның исемен мин хәтта докерыма шигеп куйдым һәм кунагыма укырга тәкъдим итәм. Укый аласызмы? Әлбәттә. Хөрмәтле дуслар, әлбәттә подкасты эшчәнлеген башлап җибәрде, дәвам итә. Әлеге подкаст әлбәттә Әлмәт шәһәрендә Мирза Каюмович Тахиров исемендәге 1-нче лицейда алып барыла. Без подкастта әлбәттә Әлмәт шәһәрендәге лаеклы шәхесләр илә мәгариф, мәгърифәт, мәдәният һәм башка темаларга аралашабыз. Подкастның алып баручысы, татар теле һәм әдәбияты укытучысы, милли проектлар кураторы мин Альберт Самигуллин булам. Бүгенге кунагыбыз безнең курыкмыйча әйтәм, 42 ел ялгышмасам инде үз өлешен тәрбия укытуга һәм шул исәптән милли мәгариф үстерүгә багышлаган. Ул күп санлы дәүләт грамоталары иясе, шулай ул мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе иясе һәм хәзерге вакытта башлангыч сыйныф укытучысы Гыймадиева Илсия Илдаровна. Алкышларыгыз. Хәерле көннәр, Илсия Илдаровна. Хәерле көн, Альберт Самигуллин. Ничек хәлләрегез? Ничек килеп җиттегез? Аллага шөкер, хәлләрем бик әйбәт, рәхмәт. Илсия Илдаровна, сезнең турында күбрәк мәгълүмат туплар өчен мин интернет сәхифәләрен ачтым һәм беренче буларак безнең дәүләт Татарстан Республикасының мәгариф сайтына Еду Татарга күз салдым, сылтама аша карадым. Сезнең күп санлы мактау грамоталарыгыз, исемнәрегез бар икән. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, сез үзегезнең лайкларыгызны жәлләмәгез. Кимендә бу шәхес минем каршымда утырган сезнең лайкларыгызга лаеклы. Бүген кызык булачак. Хәзерге вакытта инде берничә дистә ел сез башлангыч сыйныф укытучысы булып эшлисез Әлмәттә, Мирза Каюмович исемендәге 1-нче лицейда. Шулай бит? Дөрес. Илсия Илдаровна, менә 40 ел ул бик озын бер юл. Сезгә караганда 40 ел эшләгәнсез дип әйтәсем дә килми. Сезгә максимум 28 яшьләр бирер идем. Карагыз, сезгә караганда гел елмаеп торасыз, энергиягыз ташып тора дип күрәм күзегездән. Эшегездән армагансыз, тормыштан армагансыз кебек мин хис итәм. Менә бүген шул энергия, бетмәс-төкәнмәс энергия турында да, сезнең эшчәнлегегезнең башы, дәвамы, ничегрәк барган этаплары турында да сөйләшербез. Шуңа күрә безнең белән калыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Сүзне мин Илсия Илдаровнага бирәм. Сезне никтер менә беренче күрүдән мин шундый шилтрәп аккан матур дәртле чишмә белән тиңлисем килә. Һәм менә бу чишмә башы кайдан башлана икән, кайдан шытып чыккан һәм бу якларга ул килеп җитешкән. Тумышыгыз бу буенча сез кайдан? Чишмә башы изге Болгар җирендә. Изге җирләрдән. Изге җирләрдән. Мин тумышым белән Муса Җәлилнең көрәштәше Абдулла Алиш туган Киек авылыннан һәм һәрбер мөселман кешесе белә торган Ак мәчетле Болгар җирлегендә туып үстем. Авылда 8 еллык мәктәпне тәмамлагач, Казан педагогия күллиятенә юл алдым. Анда башлангыч сыйныф укытучысы белемлеге алып, 3 елда эшләү шарты белән Әлмәт шәһәренә юллама алып килдем. Һәм менә 43нче елымны шушы Мирза Каюмович Тахиров исемендәге лицей, без килгән елларда әле ул 1-нче мәктәп дип кенә атала иде. Менә шушы уку йортында белем бирәм башлангыч сыйныф укучыларына. Онсы аңлашылды. Сез бик тиз генә бардыгыз, менә бу чишмә инде безнең Әлмәт якларына килеп тоташты. Моңа кадәр менә сез нинди гаиләдә тудыгыз, ничә бала идегез, шуның турында да сөйләп китә алмассызмы? Мин бик матур музыкаль гаиләдә дөньяга килгәнмен. Әтием баянда, гармунда, тальянда уйнады. Ул хәзер инде мәрхүм. Әнием шул кадәр матур җырлый иде. Аның Илһам Шакиров җырлый торган яшь наратлар җырын җырлаганы әле дә колагымда чыңлый. Алар бик иҗади гаилә булып, безгә дә шундый тәрбия бирделәр. Милләткә, халкыбызга мәхәббәтне алар тәрбияләде. Аларның өлеше монда бик зур. Ни өчен? Чөнки әтием минем кыш айларында мәдәният йортында мөдир булып эшләсә, җәй айларында киң басуларда комбайнда эшләп ашлык суктыра иде. Һәм мине дә үзе белән ала торган иде эшкә булышырга. Чөнки мин гаиләдә беренче бала, без барлыгы 5. Миннән соң 2 энем, 2 сеңлем бар. Һәм менә табигатькә, туган якка, халыкка мәхәббәтне мин әти-әниемнән алдым дип саныйм. Сезнең илһам чишмәсе гел саякмаган инде өегездә. Җырлар, дуслар, туганнар,
Кунаклар күп булгандыр өйегездә. Безнең әти үзе 11-нче Әхмәт дип әйтәдер, үзенең исеме Илдар булса да, шаярып шундый сүзле иде, чөнки ул 11-нче бала булып дөньяга килгән. Һәм безнең халыкның гырыф-гадәте буенча төп йортта бит инде төпчек бала калырга тиеш. Һәм шуңа күрә бу йорт, без туып үскән йорт төп оя булды инде ул. Әтинең бөтен туганнары, тирә күршеләр, дуслар һәр вакытта безгә җыелалар иде. Һәм ул кичәләр бик күңелле үтә иде. Әти гармонын ала кулына, әни мотор итеп җырлый, без биебез, кушылып җырлыйбыз. Һәм әти безгә әйтте, әгәр дә уйнарга теләгегез бар икән, мин сезгә бер генә кабат күрсәтәм. Һәм ул вакыттагы социалистик Татарстан гәҗитенең кырыеннан ак кәгазьләр йөртеп алды да, әпипә кин чыгарырга дип безгә гармон бакаларына ябыштырып куйды. Менә үзлектән без берәм-берәм барыбыз да өйрәндек. Шунда баса-басамы? Баса-баса. Үзлектән өйрәндек һәм әкрен генә шулай итеп иҗат юлына кирип киттек дип әйтәсем килә. Әмма нишләптер педагогика мине күбрәк тартты. Гомумән, әтиемнең теләге мине җырчы итеп күрәсе иде, билгеле. Менә ниндидер бер төрле тарту кеше булгандыр инде. Балаларны яратуымы ул, әллә үзем олы бала булгач, үземнән соң килгәннәрне тәрбияләү бурычы йөкләнгәнгә күрәме, мин күбрәк менә балалар белән эшкә тартылдым. Икесен бергә үреп бардым инде. Иҗади эшне дә һәм тәрбияләү эшен дә, укыту эшен дә. Менә ничек тартылдыгыз? Кайчан сиздегез? Ул башлангыч сыйныфта идеме? Балалар бакчасында укытучы, әни булып уйнадыгызмы сез? Ничегрәк булды ул? Хәтерлисезме? Хәтерлим. Мәктәп елларында укытучылар берәр чаткы күргәндер инде ул. Миндә укытучылыкны, педагоглык сәләтен күргәннәрдерме? Берәр төрле семинар була икән авыл мәктәбендә, яисә берәр очрашуга барасы буламы? Укытучылар мине үземнән югары сыйныфта укыган укучыларны укытырга кертеп җибәрәләр иде. Мин әле дә шаккатам, ничек курыкмаганмын мин, ничек җөрьәт иткәнмен мин анда ул дәресләрне алып барырга. Нинди фәннәрдән? Хәтерлисезме? Күбесенчә татар телен ышанып тапшыралар иде миңа. Чөнки анда шигырь белән дә, җыр белән дә бит инде дәресне үткәреп була, төрле чаралар уздырган вакытта да сәхнәдә алып баручы булып һәм солист буларак та чыгыш ясыйдым. Бер бәйрәм дә бездән башка үтмидер. Без бик актив эшләдек, укыдык, яшәдек диясем килә инде. Шул бәләкәй генә авыл мәктәбендә бик иҗади, бик белемле, бик яхшы укытучылар укытты безне. Гаиләдә иҗат белән эшне бергә алып баргансыз. Һәм әти-әнигез дә менә бу эшкә сезгә мотивация, шундый күрсәткеч юнәлеш биргәннәр. Карагыз, 5 бала дип әйттегез сезне. Ул сезнең характерыгызга йогынты ясамадымы? Чөнки гадәттә иң олы бала булганда әти-әни менә шундый психологик ниндидер басым ясыйлар кебек. Син иң олы, шуңа күрә син менә моны эшләргә тиеш. Баланың әле теге ныгымаган җилкәсенә бу ниндидер йөк булып килеп төшә сыман. Ничек менә сез бу йөкне күтәрә алдыгызмы? Шундый давление басым булдымы ата-анадан? Әти-әни ягыннан бернинди басым булмады, ләкин без шундый буын, әти-әни сүзен үтәргә дигән максат белән үскән буын. Шартсыз рәвештә. Шартсыз рәвештә бернинди басымсыз әти-әни әйткән сүз безнең өчен бер төрле канун иде ул. Һәм әтием шулай диде: "Кызым, син гаиләдә олы бала, менә синнән соң туган әниләрең, сеңелләрең өчен син җаваплы. Без кайчанда булса бер китәрбез, аларның әниләре урынына син калачаксың", диде. Менә шушы җаваплылык гомер буе озата бара мине. Шуңа күрәдер дә инде менә нишләптер мин үземне нык җаваплы итеп тоям. Бәләкәчләр белән эшләгәндә дә алар инде 4 сыйныфны элек 3 сыйныф укыта идек, 3 ел. 4 сыйныфны бетереп чыгып киткәч тә алар белән бәйләнешне измибез. Алар гел күзәтү астында, контрольдә торалар. Яхшы мәгънәсендә контрольдә торалар. Менә сез дә аларны контрольдә тоттыгызмы? Кичкенә вакыттан бар идеме? Менә моны эшлә, монда булыш, моны эшләмә дигән. Беләсезме ничек? Мин моны эшләтегене эшлә дип фәрман бирү ягында түгел. Әйдә әле менә моны булай эшлибез. Менә син шулай итеп эшләсәң, булайрак килеп чыга. Менә син миңа булышсаң, миңа җиңелрәк булыр иде. Менә шулай уен көлке белән, майлап җайлап дигәндәй, шулай итеп эшкә иреттем энеләремне, сеңелләремне. Алар аны әле дә көлеп искә алалар. Укыту ягыннан да. Менә сез әйттегез бит әле, сезгә кем юнәлеш бирде укытучы булырга дип. Менә шул эпизодны искә төшерәсем килә, әнинең куна тактасын алып, 100-ле 200 юк, кадаклар белән диварга кадаклап, шунда кайлардан алып бетергәнмендер инде мин ул акбарларын да хәтерләмим, йодрык кадәр акбарлар белән шул тактага яза-яза дәрес уздырадыр инде күрше балалар. Ничә яшь иде сезгә ул вакытта?
Мин инде башлангыч сыйныф укучысы гына идем ул вакытта, 9 яшь булгандыр инде иң күбе. Миннән олырак күрше балаларда керәләр китапларын күтәреп, менә мин моны аңлап бетермәдем. Әйдә әле миңа аңлат әле дип, уенын-чынын бергә кушып, менә шулай итеп бергә укып үстек. Әле хәтердә әнинең ачуланганы да, тагын син алгансыңдыр инде тактамны, токмаш басырга тактамны табалмыйм дип. Бу такта ник тишелгән монда? Ничә тишек бар иде? Арткан булар дип. Диварга кадаклаган килеш такта онытылып кала, чөнки укучылар кайтып китә. Куш тырнаклар эчендә укучыларым миңа я көтү каршыларга кирәк, я сыер савырга, я түтәлләргә су сибергә чыгарга кирәк. Мин аларга җәйкенә тыңгы бирмәйдем. Я тегез кычкырмыйдым. Кайда минем кадакларым? Юкмы? Әти беләдер инде. Шу көч белән кадаклар урында алмаса исе алган. Белә иде әти. Ачуланмый иде. Ачуланмый. Әти ул нык аңлый торган кеше булды. Ул эшне үзе дә иратныкына, хатын-кызныкына бүлмәде. Бик гөлләр үстерергә ярату хатын-кыз эше дип санала бит инде ул гадәттә бездә. Идәге тәртипне, чисталыкны, идән юуны дип әйтмим. Гомумән әти безнең шул кадәр тәртип ярата торган төгәл кеше булды ул мәрхүм. Бик күп нәрсәгә өйрәтте ул. Менә шушы укытучылыгымда да әтинең өлеше бик зур. 99% әтинең өлеше ул, минем укытучы булуым. Бәлки сезнең менә аңлап торам, сезнең геннарыгызда булган инде ул укытучылык, мөгаллимлек, теге өйрәтүче, юнәлеш бирүче дигән әйбер. Бәлки сез шәҗәрә буенча караганыгыз юкмы сезнең укытучы династиясенә барып? Шәҗәрә буенча, дәваниемнәр сөйләү буенча, алар икесе дә мулла кызлар булган. Укымышлы гаиләдән. Укымышлы гаиләдән. Әтиемнең әнисе әйтә торган иде, менә шушы урында безнең мәчет иде, әтием шуннан азан әйтә иде дип. 6 мәчетле авыл булган элек, хәзер берәү генә калды инде. Замана җилләре, үзгәрешләр безгә дә кагылды. Авылда инде өлкән яшьтәге кешеләр генә калды дияргә була. Бик зур авыл булган. Менә минем дәватиләрем шунда имам булып торучылар булган арасында. Абыстайлар булган. Һәм дәвани безгә бәләкәй вакытта дугалар өйрәтә торган иде. Алар бик укымышлы иде. 2 дәваниемдә, 2 әтиемнең әнисе дә, әниемнең әнисе дә, һәм аларны абыстайлар дип йөрткәннәр, исем белән дә түгел, әниләрен. Димәк, мулла булгач, алар да бит инде бер төрле рәвештә аларның шәкертләре булгандыр, һәм алар өчен мөгаллим булганнар. Шуңа күрә сез укытучы мөгаллим гаиләсеннән дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Әниемнең абыйсы да педагогик белем алган. Ул вакытта бит инде безнең шәһри Болгар дип аталмаган, Спас дип аталган, Спас иезе ул вакыттагы педагогик көллияттә. Без аны, ул Гарафетдин абый инде мәрхүм, без аны Шәкерт абый дип йөри идек. Ул да белеме буенча укытучы иде. Безнең нәселдә укытучылар һәм табиблар. Бездә шундый алтын урталык. Яхшы, менә бу килгән кызыксыну сезне инде укытучы юлына юллаган, укытучы юнәлешен сайлагансыз. Сез педагогика көллиятендә укыдыгыз дип әйтәгез. Казанда укыдыгыз булып чыга. Менә Казаннан соң ничек сезне менә бу Чишмә Әлмәт елларына, Әлмәт якларына ничек борылды? Без укып бетергән елларда шундай фәрман чыкты бит инде. Уку йортларын тәмамлагач та без 3 ел кайда да булса барып эшләргә тиеш. Юллама буенча һәм безнең алда шундай максат куелды. Казанда калу гомумән мөмкинлек юк иде. Нигә? Аңа карамыйча да аларның сәбәпләре күп инде. Кадрлар җитмәү районнарда, башка шәһәрләрдә, авылларда кытлык бар иде. Һәм ләкин мине Казанның 9нчы мәктәбендә көткән булганнар. Мин аны белмәдем. Сез белмәгәнсез. Мин белмәдем. Мин Әлмәткә юллама алып киткәч, алар дәваниме мине эзләп килгәннәр. Ул безгә эшкә килергә тиеш иде дип. Менә шушлай язмыш җилләре Әлмәт ягына китерде. 3 елга дип килгән укытучы. Хәзер инде 43нче елын шушы шәһәрдә яшәп эшләвен дәвам итә. Вау, афарин. Афарин. Хәзерге вакытта сез укытучы гына булып эшләмисез. Гадәттә башлангыч сыйныфларда укытучы бит класс җитәкчесе дә. Илсия Илдаровна безнең хөрмәтле тамашачылар 2 сыйныфта класс җитәкче булып эшли. Димәк, 2 аерым сыйныфта 2 төрле класс җитәкче булып эшлисез инде. Тегендә дә, монда да. Ничек ул көннең беренче яртысында һәм икенче яртысындамы яки параллель рәвештә барамы? Дәресләр тәртибе безнең параллель рәвештә көйләнгән. Мәсәлән, беренче дәресне 2нче сыйныфта укытсам, 2нче дәрестә мин 3нче сыйныфка кирип киттем. Анда ул вакытта фән укытучылары керә. Фән укытучылары керә һәм мин бернинди авырлыгын да сизмим. Миңа ничек дип әйтим инде. Шул кадәр яратып эшләгәнгәдер миндә нык ошый 2 сыйныф арасында йөгереп йөрү.
Яратам балаларны, яратам эшемне, шуңа күрә миңа бернинди авырлыгын да сизмим. Мин сезгә ышана алмыйм, чөнки мин класс җитәкчесе булган кеше. Класс җитәкчесе ул бит 20-30 бала гына түгел, Әйе, икегә 50 тапкырлыйсыз. 53. 53, аларның ата-аналары бар, Әйе. ата һәм аналары, һәм хәзерге вакытта әбиләр, бабайлар да бар. Алар шундый заманча, әле яшь әбиләр, бабайлар һәм улының, оныгының теге язмышы белән кызыксыналар, шуңа күрә гел элемтәдә төрле сораулар белән баш катырырга мөмкиннәр. Менә ничегрәк сез шундый алтын урталыкны таба аласыз? Монда инде күп еллар эшләү нәтиҗәсе, тәҗрибә, әйе. Һәм мин һәрвакыт әйтәм, без бит дөньядагы бердән-бер акыллы жан ияләре. Һәм безгә сөйләшү, аңлашу мөмкинлеге биргән Аллаһ Тәгалә дим. Һәрбер сорауны да, һәрбер проблеманы да чишелеш юлы кара-каршы утырып сөйләшү. Дөрестән дә укытучы, класс җитәкчесе ул 24 сәгать элемтәдә. Ата-аналар эштән соң кайталар. Алар тәүлекнең теләсә кайсы вакытында да язарга, шалтыратырга мөмкиннәр. Мин бер вакытта мине борчымагыз дип әйткәнем юк. Һәм һәрвакыт теләп аңлашабыз, сөйләшәбез, бөтен сорауларны бергәләп чишәбез. Менә шуңа күрә дә инде эшемнең авырлыгын тыймыймдыр да. Чөнки ата-аналар да аңлыйлар укуның, тәрбиянең мөһимлеген, үзләренең ролен Моны аңлыйлар. аңлата белергә кирәк беренче чиратта. Тырышабыз беренче чиратта аңлата белергә кирәк, дөрес әйтәсез. Аңлауларына рәхмәт ата-аналарның. Бер-беребезне кабул иттек, мин шуңа сөенәм. Шәп. Мин сезгә ышанам, чөнки сез әти-әниләр белән тыгыз элемтәдә. Хәтта сезнең әниләр ансамбле барлыкка килде дип беләм. Менә ничек алай тыгыз, дустана мөнәсәбәтләр белән яши аласыз? Миңа беләсезме нәрсәсе белән җайлы булды. Менә бу сыйныфларны җыйган вакытта без шундый максат куйдык. Татар телендә камил сөйләшә белүче балаларны бер сыйныфка җыярга һәм үзебезнең халкыбызның гореф-гадәтләрен өйрәтү юнәлешендә эшләргә, милли тәрбия юнәлешендә эшләргә бурыч итеп куйдык. Һәм Аллага шөкер дип әйтим, арада шундый матур сөйләшә, җырлый, бии белә торган иҗади гаиләләр дә бар. Афәрин. Һәм менә шул әниләргә, әтиләргә таянып, без чаралар оештырабыз. Безнең бу ансамбль дип әйтү әле бик теге зурдан кулланып сөйләү булмасын инде, оешу этабында, ләкин безнең максатларыбыз зурдан. Башланган эш дәвам итәр дип ышанам. Менә башлангыч сыйныфларны бетереп чыгып киткәч, урта звенога киткәч тә әлегә ата-аналар янып торалар. Менә шушы белән юнәлештә эшләү максаты белән. Әле менә бу шатка булганда аны Әйе. дәвам итәргә кирәк. Ушакны кабыздырып китәргә кирәк. Менә ничек сез җыйдыгыз мондай ата-аналарны? Ниндидер форма тутырттыгызмы? Кем җырлый, кем җырларга тели, кем җырлый белә, кемнең инде баян бар, белмим. Беләсезме, ата-аналар алар тыйнак. Алар ничектер бер-берсеннән теге тартыныбрак, ялыбрак, бер сүздә эндәшмиләр. Һәм минем бик яхшы коралым бар, балалар. Балалар алар һәр нәрсәне ачыктан-ачык әйтеп сөйләп бирәләр. Минем әни бик матур җырлый, минем әти шигырь сөйли, минем әти үзегезгә теркәп куясыз шулай. Теркәп куям, хәтерлим һәм ата-аналар җыелышында җайлап кына сүз башлыйм. Кызлар, егетләр, менә әйдәгез әле балаларның тормышларын, мәктәп тормышын күңеллерәк итеп оештырыйк. Әйдәгез әле үзебезнең гореф-гадәтләрне яңадан кабатлыйк, балаларга күрсәтик үзебезнең милли мирасыбызны. Миңа сезнең ярдәмегез кирәк. Бергә эшләсәк кенә без бу сорауларны җиңеп чыгачакбыз, җавап табачакбыз һәм алга таба да бергәләшеп, кулга-кул тоташып эшләсәк, бик әйбәт булыр иде дип, менә шундый җайлап кына сөйләшү алып барам да. Һәм барысы да ризалык бирә. Каршылык күрсәтмиләр. Каршылык күрсәтмиләр. Бар инде теге әзрәк оялыбрак торганнар, ләкин без әйтәбез, балаларыбыз сездән үрнәк ала. Бунда инде күбрәк психологик алымнар күбрәк кулланыла дияргә була. Әти-әниләр белән сөйләшү кирәк. Аңладым. Демәк, сез шундый дипломат ролендә үтәсез, шулай бит? Милләтара. Дипломат ролен үтәсез укытучы буларак та. Менә милли тәрбиясенә килгәндә инде мин беләм, сез бу мәктәптә милли тәрбия эшләре буенча урын басар булып эшләгәнсез. Менә бу тәҗрибә буенча ничек узды ул? Берничә сүз әйтеп китә алмассызмы? Ничегрәк иде бу эш? Нидән гыйбарәт иде? Без иң беренче максат итеп куйдык балалар арасыннан шулай ук талантлы һәм камил татарча сөйләшә белә торган балаларны табуны. Һәм үзебез инде балалар белән шундый чаралар оештырдык. Тукай туган көне, Муса Җәлил туган көне, менә истәлекле даталарны балалар белән шигырь бәйрәмнәре уздырдык, конкурслар мәсәлән. Туган тел көнен бик зур фестиваль итеп оештыра идек без. Ничегрәк оештыра идегез? Без анда беләсезме ничек эшли идек? Башта татар балалары гына дип
әйтүем бәлки дөрес тә булмастыр. Бездә бит инде күп милләт балалар укый. Күп төрле милләт балалары, шуңа күрә без кәгазьгә яза идек. Милләт исемен, мәсәлән, таҗик, әрмән, татар, рус һәм кайсы сыйныф җитәкчесенә нинди кәгазь килеп чыга, алар шушы халык турында сөйлиләр. Балалар, мәсәлән, мәгълүмат җыялар, ниндидер анда җырмы, биюме, презентация, милли ризыклар һәм барысын бергә оештырып дигәндә инде, аннары сәхнәгә чыгара идек. Үзара номинациялар буенча билгеледер җиңүчеләрне. Җиңелүчеләр булмый иде, чөнки бик матур, бик теге Салават күпер төсле, шуңа күрә без аны дуслык күпер дип атадык инде ул чараны. Ул һәр елны бездә уза торган шундый чара булды. Нәүрүз, аннан соң инде язны озату, кышны озату бәйрәмнәре һәм яңа ел, көзге уңыш бәйрәмнәре, кышларны каршы алу бәйрәмнәре, алар бик матур чаралар уза иде. Сабан туе инде безнең билгеле йөзек кашы. Аны да үткәрә идегез. Аны да үткәрә идек. Нинди форматта уза иде Сабан туйлар? Сабан туй һәрбер класс чүпләмле сөлгеләр, шиккән скәтерләр, яулыклар җыеп, әти-әниләр Сабан туй көлтәсе ясыйлар. Балалар милли киемнәрдән була. Һәрбер сыйныф нинди дә булса музыкаль номер әзерли. Һәм мәйданга без җигүле ат кертә идек, бизәлгән җигүле ат. Һәм анда балалар утыра, гармунчы утыра, алар мәйдан буйлап әйләнә. Бу вакытта башка сыйныфлар икрен генә алар артыннан бара. Аннан мәйданга тезелеп тәбрикләү, сәламләү, уку елы нәтиҗәләре турында сүз сөйләнә иде инде урынбасарлар тарафыннан. Балаларга мактау грамоталары тапшырыла иде. Һәм шулай бәйрәм дәвам итә иде, концертлар, төрле ярышлар белән. Бу ата-аналар өчен, төрле кунаклар өчен, шәһәр кунаклары өчен. Балалар өчен, менә бөтен микрорайон өчен оештырыла. Нинди мәйданда оештырыла иде? Ул безнең спорт мәйданчыгында иде. Элекке мәктәпнең спорт мәйданчыгында. Мәктәп янында була иде. Бөтен Искәлмәт халкы җыела иде. Беләләр иде алар Сабан туй буласы көнне. Күчмә кибетләр килә торган иде. Балаларга бик күңелле, бик истәлекле фотолар саклана әле дә безнең. Бик шәп. Бик күп төрле чаралар уздыргансыз. Менә бу чаралардан тыш, гомумән сез канәгать идегезме менә бу вазифадан? Һәм күпчелек укытучылар өчен бәлки урын басар булу, ул ничектер берничә баскыч, вертикаль баскычка өскә менү. Менә ул баскычка өскә менгәч ник кире төштегез? Мин баскычтан кире төшмәдем. Мин бары тик, беләсезме ничек? Бу статистика буенча. Балаларны ничектер балаларга нәрсәдер биреп җиткерми кебек тойдым үземне. Менә бәләкәчләргә беренче сыйныф җыясы булгач, без инде утырып киңәштек тә җитәкчеләр белән. Бәлки мин сыйныф белән генә эшләп карармын, ләкин мин һәрвакыт сезгә ярдәмче, киңәш беләнме, эш беләнме мин һәрвакыт ярдәм итәчәк дидем. Менә шулай җайлап кына сөйләшеп, алтын урталыкны табып, мин үстемнән ул вазифаны төшерсәм дә, барыбер мин читләшмәдем ул эштән. Параллель рәвештә алып барыла ул. Ләкин урынбасар түгел мин. Хәзер бары тик 2 классның сыйныф җитәкчесе һәм укытучысы. Шулай, зур вазифа 2 классның сыйныф җитәкчесе. Бу моны аңлавыгыз яхшы. Үзегезнең күңел дөньягызны сорап инде алга таба дәвам итүегез шундый карар кылуыгыз. Менә сезнең милли тәрбия эшләре буенча урынбасар булганда төрле бәлки конфликтлы моментларда булгандыр ата-аналар белән. Бар идеме ул гомумән эшләү дәверендә һәм бу конфликтларны сез ничек шиша идегез? Чөнки сезнең хезмәттәшләрегез сезне конфликтсыз кеше дип әйтә. Димәк ки, сез бу конфликтларны я булдырмыйсыз, я аларның шаткысы булганда сез ничектер сүндерә беләсез. Һаман да шул әйткән сүземне кабатлыйм. Һәр сорауны да, һәр проблеманы да сөйләшеп шишу юлын карыйм. Булды ата-аналар арасында, ул гомумән менә бер генә сыйныфта дип әйтмим. Шундай чыр булып алды. Берничә ата-ана ул ил күләмендә, мәктәптә генә түгел, ил күләмендә нишләптер безнең татар теленә каршы чыкты бер заман. Һәм бер әни тарафыннан хәтта югары оешмаларга шикаят та язылган. Аны ишеткәч тә билгеле инде безнең күңел төште. Ләкин без үзебезнең сүзебездә тора алдык, ул әниләр белән сөйләшә алдык. Алар безгә татар телен өйрәтмәгез, безгә ул кирәкми дип әйтте һәм иң күңелгә тигәне, менә татар гаиләсендә үскән әни сүзе булды ул. Һаман да шул кара-каршы утырып сөйләшеп, ул үзенең хатасын аңлады. Ул үзенең әниеңә хыянат итү белән бер нәрсә дип аңлаттым. Менә мин үзем шәхсән аның белән сөйләшүдә һәм бу проблема шишелде.
Ләкин илкүләм проблеманы инде бер мәктәптә генә шишеп бетереп булмый. Чөнки уңнан да информация керә, сулдан да информация керә. Ләкин без алтын урталыкны саклап кала алдык. Балаларга татар тәрбиясен, милли тәрбия бирүне дәвам иттек. Һәм бер генә дә ялгыш эшләдек дип әйтә алмыйм. Без дөрес юнәлештә эшләгәнбез һәм эшлибез дә, эшләячәкбез. Һәм шуны расладыгыз да. Шуны расладык та ие. Шәп, андый моментлар буладыр инде. Аларны дөрес хәл итә белергә кирәк. Менә ничегрәк яшь мөгаллимнәргә ниндирәк киңәш бирер идегез? Кемдер менә бу конфликтлар белән беренче тапкыр очраша, әле сыйныф җитәкчелек эшенә кергән генә була. Аларның күңелләре кайтмасын өчен һәм статистика буенча шуны да әйтәсем килә, яшь мөгаллимнәр арасында беренче елны бу эштән качып, куркып, менә бу конфликтлар белән очрашып, аларны шишергә теләмичә 50дән артык процент китүче укытучылар бар үз һөнәреннән. Ничек менә калырга, саклап калырга яки бу эшне дәвам итәргә? Бәлки үз потенциалын укытучы әле ачып бетермәгәндер. Менә бу конфликтлар аркасында. Яшьләрнең мин ялгышы дип саныйм, аларның остазларына вакытында мөрәҗәгать итмәүләрен. Мәсәлән, менә яшь белгеч килде икән, элегилектән безнең бит инде ул коллективта традиция дип әйтим инде. Алар бер остаз укытучыга беркетелә. Беркетелә иде, кайчандыр. Хәзер андый нәрсәне мин әйтә алмыйм, чөнки безнең әле бу араларда бер укытучыдан башка килгән яшь белгеч юк башлангычларда. Олы сыйныфларда бардыр дип беләм. Һәм менә мин кызларга гел әйтә килдем, әле дә әйтәм, кызлар нинди ярдәм кирәк, мин нәрсә белән ярдәм итә алам. Килегез яныма, сөйләшербез, аңлашырбыз. Була андый моментлар. Малайларга да ярдәм кирәк. Малайларга да кирәк, кызларга да кирәк. Аларны без аермыйбыз егетләргә, кызларга. Безнең өчен барысы да коллегаларыбыз бер. Олысына, кечесенә карамыйча, нинди ярдәм кирәк? Зинһар өчен килегез, без һәрвакыт ачык, без һәрвакытта диалогка әзер. Менә кара-каршы сөйләшүгә, ярдәм итү ягында. Аларның менә әйтәм бит, бердән-бер ялгышлары, алар мөрәҗәгать итмиләр. Алар әллә куркып кала, әллә уялалар, әллә инде җиңелрәк вариант эзлиләр, чөнки авырлыклар алдында куркып калу бар яшьләрдә. Югалып калалар алар. Һәм агрессив әтиәниләр дә бар, анысы да яшәп батырын түгел. Чөнки безнең хәзерге заманда социаль челтәрләр куштырнаклар өчен әйткәндә бик зур роль уйный бу юнәлештә. Ниндидер дөрес булмаган информация ничектер укытучының еллар буе җыелган тәҗрибәсенә һәм аның абруена тап төшерергә маташучылар бар. Менә ул вакытта үзеңнең позицияңда тора белергә кирәк һәм алтын урталыкны табу өчен зур көч куелырга кирәк. Зур көч. Дөрестән дә шуңа күрә яшь мөгаллимнәр куркып тормагыз, сезнең сорауларыгыз булса, беренчедән мөрәҗәгать итегез, тәҗрибәле укытучыларга мөрәҗәгать итегез, чөнки берничә баш бу проблеманы хәл итәргә мөмкин. Шулай ук хәзерге заманда безнең ярдәмче буларак ChatGPT кулланырга мөмкин, чөнки мин дә кайвакыт сораштырганда ул шундый психологик ярдәм күрсәтә. Менә шулай эшләсәң буламы? Менә монда курыкмаска кирәк. Менә шундый тәкъдимнәр. Шул рәвештә дә ясалма фәһем дә безгә берникадәр рәвештә минемчә шундый ярдәм күрсәтергә мөмкин. Һәм иң мөһиме инде сөйләшергә кирәк, чөнки сөйләшү аша, диалог аша һәр төрле проблеманы шишергә мөмкин. Югалып калмагыз. Конфликтлардан әйдәгез менә бу авыр моментлардан кызык моментларга күчик. Сезнең бу эш дәврендә шундый кызыклы моментлар да күп байтак булгандыр, чөнки беренчедән сез башлангыч сыйныфлар белән эшлисез. Бу аерым бер китап, аерым бер әкият дөньясы, сез алар өчен ниндидер бер супер каһарман, шуңа күрә алар да үзләренең супер көчләрен гел күрсәтергә телиләр. Менә нинди кызыклы моментлар булды һәм сезнең күңелегездә уелып калды, безнең белән дә уртаклашабыз. Ул кызык моментлар бик күп инде. Аларның барысын да сөйләшеп бетерү мөмкин түгел. Бердән-бер эпизод мин аны кабатлыйм. Бар һаман да шул безнең милли тәрбиягә барып тоташа торган күңелле хәл инде ул. Тоташсын. Парктагы Ассоль кафесына безнең ул вакыттагы милли тәрбия буенча директор урынбасары Әлмәт шәһәренең Дәүләт паркы турында сүз. Дәүләт паркы турында сүз бара. Шунда балаларны конкурска чакырды. Ул анда оештыручы буларак каршы алачакмын, балалар үз җае белән, үз юллары белән, әтиләре, әниләре белән килсеннәр инде диде. Бер әти алырга килде балаларны, һәм мин балаларга әйтәм, балалар, зинһар өчен мәктәп исенә кызылык китермәгез. Безгә аннан соң борчылырлык булмасын, үзегезне матур тотыгыз. Сез бит Муса Җәлил шигырьләрен сөйләргә барасыз дим. Һәм бер бала шунда
күзләрен зур итеп ачып миңа карады. Сәлдаровна, Муса Җәлил үз анда буламысың? Диде. Мен әйтәм, ул анда күптән сезне көтеп утыра инде. Стенадан карап утыра ул сезгә, дидем. Ул балалар ул эпизодны хәтерли. Андый менә самими, шулкадәр чиста күңелле балалар белән эшлибез бит инде башлангыч сыйныф укучылар. Алар һәр нәрсәгә ышана. Аларны бары тик менә яхшылыкка гына өндәү ягында. Бер нәрсә белән куркытасы түгел, бер нәрсә белән чагыштырасы түгел. Алар үзләренең менә шәхес икәнлекләрен аңлап үссеннәр өчен тырышабыз. Кызыклар күп, аларның барысында сөйләп бетереп булмый. Аларга үзенә бер аерым ни кирәк, тапшыру кирәк булачак. Бу ара Муса Җәлилнең рухы шат булсын дип әйтәм. Һәм кызыклы моментлар дөрестән дә булгандыр, чөнки мин үзем дә башлангыч сыйныфлар белән эшләдем. Кызыклар моментлар байтак иде. Мин кай чакта аны стендап рәвешендә дә сөйли идем, хезмәттәшләремә көлдерә идем. Чөнки дөрестән дә алар бик күп энергияне алалар. Һәм шул вакытта бирәләр. Ә сез һәр көнне берничә дистә балалар белән эшлисез. Менә бу энергияне сез ничек тулыландырасыз? Энергия чыганагын кайдан аласыз, туплыйсыз? Ул энергияны дөрестән дә балалар үзләре бирә безгә. Алар әле бит дөньяның бернинди теге авыр проблемаларын, кешеләр арасында була торган аңлашылмаучанлыкларны аңламыйлар. Алар чиста күңелле, самими балалар, сабыйлар. Һәм алар кайвакытта шундый сораулар бирәләр, хәтта мин дә югалып калам. Һәрбер сорауны да без менә беләсезме ничек? Мәсәлән, бала килә дә, менә мин аңламыйм, менә бу нигә шулай, мәсәлән? Менә нигә ул миңа начар сүз әйтте? Нигә ул мине итте? Шул вакытта минем хәтеремә килә минем психология укытучымның киңәше. Ул әйтә иде, кызлар, балалар бездән күпме дәрәҗәдә бу ягына инде түбәне бит. Алар бәләкәй. Истән карап без аларга начар сүз түгел, менә начар караш ташласак та, ул җиргә сеңеп китә, чөнки балаларда курку хисе көчле ди. Ә сез аны чакырыгыз, каршыгызга үзегез утырыгыз, яисә шүгәләгез һәм астан искә карап сөйләшегез бала белән. Балада ышаныч яуларга кирәк. Менә энергия белән алмашу шунда була. Әгәр дә бармак селкеп, ачуланып кына торсаң, алар якында килми. Үзеңнең дә энергияң бетә, һәм баланың да энергиясе бетә дигән сүз. Менә бу үзара аңлашу зурлар белән генә түгел, уллар белән генә, балалар белән беренче чиратта бик кирәк нәрсә. Чөнки бала барысын да белсә мәктәпкә килми. Менә мин шушындый девиз белән эшлим гомер буе. Миңа каршыма килеп утырган икән ул сабый, димәк, мин аңарга тирән белем бирергә тиешмен. Мин нигез салырга тиешмен аның киләчәк тормышына. Шуңа күрә зур җаваплылык, монда гел энергия гына түгел әле, бик күп нәрсәләр салынган. Менә бу аралашуга балалар белән укыту дәврендә, тәрбияләү дәврендә. Шуңа күрә мин әйтер идем, бала белән энергия алмашу ул бик катлаулы процесс. Арада төрле хәлдәге балалар бар. Төрле әзерлек белән килгән, тормышта төрле ситуацияларга очраган балалар бар. Шуңа күрә һәр вакыт без русча әйткәндә кулны пульста тотырга тиек. Һәм үзебезнең бер кул үзебезне, икенче кул баланың пульсын тотырга тиеш. Бик тирән шундый мотор фикер миңа бик ошады, энергия алмашын булдыру. Дөрестән, менә бу балалар белән элемтәдән кала. Энергияны тагын нәрсәләрдән аласыз? Ничек ял итәсез? Хезмәттәшләрегездән ишеткән идем, бассейнга йөрергә вакыт табасыз. Өйдәгеләр үстерәсез бугай, компотлар ябасыз. Менә бу эшләр сезгә энергия бирәме? Нинди, ничек вакыт аларга аерасыз сез? Алар сезне тулыландырамы яки сездән киресенчә энергия таләп итәме? Алар дөрестән дә мине тулыландыра. Ул үзеңә вакытта таба белергә кирәк. Ул компотлар ясау, гөлләр карау, камыр ризыклары белән мавыгу ул безнең татар хатын-кызларының буыннан килгән бит инде вазифасы дип аңлыйм инде мин аны. Балаларга тәмле ризык пешерү, үземә күңел тынычлыгы, чөнки әгәр дә пешергән ризыгыңны мактап ашаучы булса, ул бит шул кадәр күңелгә рәхәтлек бирә. Аны пешереп сезнең компотыгыз булса иде. Икенче очрашуда. Обязательно алып бирәбез. Һәм гөлләр үстерүгә килгәндә, гөлләрне мин сыйныф бүлмәсендә дә бик яратып үстерәм. Ике сыйныфымның бүлмәсендә дә гөлләр гөрләп чәчәк ата. Кирип карагыз, фотозонабыз бик матур безнең. Керәбез. Тагын нәрсә тулыландырам. Минем өйдә һәрвакыт музыка. Иртәдән кичкә кадәр. Күршеләрне борчымын дип кайвакытта кысып та куям әле мин тавышын. Телевизорның яисә анда радиоалгычның дигәндәй иҗат белән бергә бәйләнеп баргач, менә ничек дип әйтим инде. Җыр-моң барбер күңелгә инде бер тынычлык бирә.
Ия кайткач та бит барыбер әле укытучы һаман ситуацияны җибәрә алмый. Башта әле безнең. Менә иртәгә минем шундый дәрес. Менә ничегрәк итеп уздырырга икән, балаларга ничегрәк кызыграк булырга, бер нәрсә уйлап чыгарга. Бүген менә миңа бу шап бетмәде. Ничектер балаларны кызыксындырыбрак җибәрергә кирәк. Менә кемнеңдер күзендә уже чаткылар күренми. Нишләптер теге уты сүнеп барган учак шап калды бүген ул бала, ширләми микән? Менә шулардан әзрәк читкәрәк китер өчен мин җырман тыңлыйм. Һәм үзем дә кушылып җырлыйм. Шулаймы? Әйе, мин ишеткән идем, сез матур җырлыйсыз дип, хәтта мин үзем дә шаһит булдым. Оннан тыш әле сез матур итеп ирләрне шаккатырлык рәвештә баянда да уйный беләсез икән. Бүген баянны җитештермәдем әлбәттә. Менә җырлап күрсәтә аласыз безнең тамашачыларны шаккатырык әле. Телисез микән? Молчание, знак согласия дип әйтәләр. Яшь барган сайын нишләптер әбиләр әйтә иделек, күңел нечкәрә дип. Моңсу җырмы? Моңсу җыр. Әниемне сагынып дигәндәй, әнием инде минем өлкән яшьтә, хәзер аңа 84 яшь. Ялгыз гына гомер кичерә. Үзем әйткән, шул Спас районының Киек авылында мин 4 ел гына әниемә башлап, Флора Сулайманова башкара торган җыр. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куйының гөле бакча, назлы җиле сулышың. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Ходай исәнлек бирсен. Әниләргә Ходай исәнлек бирсен, инде гүр ияләре булган әниләргә рухлары шат булсын әйе. Аларны дугалардан дугасыз калдырмыйк. Исән әниләр балаларын дугасыз калдырмасыннар иде, чөнки ул иң зур инвестиция, балага иң зур инвестиция. Минем инде сорауларым балалар темасы. Балалар темасын дәвам иткәндә, менә сезнең 2 сыйныфыгыз бар, һәм өйгә кайтканда үз балаларыгыз да менә булай итеп 2 күзләп шарлардай ачып күзләрен сезгә карап торганнардыр. Өйгә кайткач, менә бу дәресләрдән соң, 2 сменадан соң балаларга да вакытыгыз, энергиягыз җитә идеме? Ничек үсте балалар? Укытучы әни белән. Укытучы әниләр белән балалар, минем улы улым әйтмешли, әнием, бәхетле балаларның әнисе укытучы булмыйдыр диде. Нигә улым алай дип әйтәсең дигәч, синең безгә вакытың аз кала, игътибарың аз кала ди. Ул бер төрле балаларча көнләшү булгандыр дип аңлыйм инде мин, чөнки мин бит өйдә әни булсам, мәктәптә 2 улымның да беренче укытучысы булдым. Һәм алар миңа официаль төстә әни дип түгел, Илсиялдарын дип эндәшергә тиешләр иде. Апа дип эндәшләр. Апа дип, аларның күңелендә калган инде менә ул үпкәләү хисе. Вакыт үткәч, ул үткәндер дип уйлыйм инде. Өйдә кай вакыт алар сезгә әни урынына апа дип эндәшмәләр? Әйтәләр иде. Апа дип әйтүләр булды. Әти дигәнлеген әйттеләр дөрес итеп, миңа апа дип әйткән вакытлары булды иде дә. Һәм кул күтәрәләр иде, берәр сорау бирәсе булса. Әйе, шулай кул күтәрәләр. Әнием дип. Балаларыма игътибарны бирдем дип уйлыйм. Тәрбияне, Аллага шөкер, милли тәрбия бирдем балаларыма. Кызым ишетүгезчә чит илдә гомер итә, инде 10 елдан бирле. Германиянең Берлин шәһәрендә яши. Авыз тутырып, рәхәтләндереп татарча сөйләшәбез. Анда баргач та, үзләре кайткач та, 3 балам да саф татар телендә аралаша. Җырлыйлар да, бийләр дә, музыкаль инструментларда да уйныйлар. Димәк, Берлин диварындагы татарча сүзләрне сез язып калдырдыңыз. Язып калдырдым. Татар сүзләрен язып калдырдым. Кем язган дип уйлаган идем. Әйе. Җавабын таптым, хөрмәтле тамашачылар. Әйе. Телем белән горурланам, халкым белән, милләтем белән горурланам. Шуңа күрә менә шу горурлыкны балаларым белән дә бүлешәсем килде. Белгәнемне өйрәттем һәм дөрес эшләгәнмендер дип уйлыйм. Чөнки кызым да аларга баргач, Германиядә урамда йөргәндә әнием, әйдә әле үзебезчә татарча сөйләшик ди. Шулаймы? Үз теләге белән. Үз теләге белән без саф татарча сөйләшеп йөрибез, аңлашабыз. Мин дә шулай сезнең турында бераз күбрәк белү өчен балаларыгызга мөрәҗәгать иттем. Алар дөрестән дә саф татар телендә минем белән аралаштылар, сорауларыма җавап бирделәр. Һәм мин сорау сораган көндә шунда ук берничә сәгатьтә алар җавап бирделәр. Бу инде шәп күрсәткеч, минемчә алар дөрестән дә сезне бик яраталар, нык яраталар, хәтта үзләре дә моны әйттеләр. Һәм сез бәхетле ана, чөнки балалар еракта булса да сезне сагынып яшиләр, сезнең белән
аралашуны көтеп торалар. Сез дәвамлы рәвештә гел телефонлашып торасыз шулай бит хәбәрдә кызыгыз белән һәм улыгыз белән дә улыгыз шәһәр ара йөри бугай. Ләкин сезнең терәгегезне ул гел көтеп тора һәм сөенә һәм һәрвакытта әйтте, авыр чакларда сез гел терәк булдыгыз дип. Менә шулай гел уңай яктан сезне бәялиләр, яраталар бик каты. Хәтта аларның берничә сүзен укып та китәсем килә сезгә. Кызыгыз Лиана әйткән иде, мин әнием белән бик горурланам, аны белән сокланам. Һәм минем өчен иң олы комплимент әниеңгә охшагансың дип әйтә. Дөрес. Улы Илнар шундай кызыклы фәлсәфи фикер әйтте. Ул әйтте, тагын бер дөньяга бер тапкыр килсәм һәм тагын бер туб үсү мөмкинлеге булса, һәм әни сайлау мөмкинлеге булса, яңадан сезне сайлап, менә бу тормышны бала чактан хәзергә кадәр бергә узар идем. Сезне сайлар идем, сезне бик яраталар икән. Рәхмәт. Илсә Илдаровна, бүгенге сөйләшүебез, безнең аралашуыбыз бик җылы, кызыклы, матур, информатив булды. Сезгә бик зур олы рәхмәтләремне әйтәсем килә, чөнки сез әле дә дәвамлы рәвештә менә шундый күрсәткеч маяк булып эшлисез укытучыларга, яшь укытучыларга да сезгә карап гел елмаясы килә, чөнки коридорда сез бер яктан икенче якка йөгереп йөрисез, гел елмаясыз. Күргәндә бер дә авырлык күргәнем юк сезнең йөзегездә. Менә бу бик яхшы күрсәткеч минемчә. Сезгә бик зур рәхмәт монда килүегез өчен. Һәм иң соңгысы, сез каршы булмасагыз, бер рубрика калды, ул блиц дип атала. Мин кыска гына сораулар бирәчәкмен һәм ике төрле җавап. Шунысы кайсысы сезгә якынрак, шуны сез сайлап җавап бирегез. Хәзерме? Хәзер. Блиц. Сезнең өчен идеаль укытучы ул тавышын бер кайчанда күтәрми торганмы, әллә карашы белән генә куркыта торган укытучымы? Тавышын бер кайчанда күтәрми торган һәм балаларга бары тик елмаеп кына дәшә торган укытучы. Яхшы, аңладым. Укучы апаның шүрәле нинди ул дип сораганда, аңа шүрәле турында сөйләүме, әллә кулын кыстырып күрсәтүме балага? Яни вербаль яки эмпирик рәвештә аңлатасыз. Дөресен әйткәндә, балалар инде балалар бакчасыннан ук белеп киләләр шүрәленең кем икәнен, нинди персонаж икәнен. Белмәүчеләр юк дисез. Белмәүчеләр юк, чөнки әйткәнемчә, минем сыйныфымда татар балалары һәм татар балалары булмаганнарында мин татар тел дәресенең беренче көннәрендә үк аларга менә шу мультфильмнарны күрсәтәм. Һәм шуңа күрә монда мин аларга нәрсәдер дәлилләүне кирәктер дип санамыйм. Шүрәлене бик яхшы беләләр безнең балалар. Яхшы. Башлангыч сыйныфына кирәк. Дәрестә нәрсә куркынычрак? Фломастер тоткан 30 баламы, әллә ПВА җилеме клей тоткан бер баламы? Бер бала инде куркынычрак була, чөнки бөтен игътибар шул балада булачак. Дәрес юкка чыгачак. Сезне һәм башка укучыларның да. Чөнки балаларның берсе әйтә икән, менә аның кулында шундый җилем диеп, бөтен игътибар аңа юнәлә, дәрес өзелә һәм процесска зыян килә. Ул куркынычмы? Мин башка куркыныч турында сүз бара дип уйладым. Юк, башка куркыныч юк. Класс тармар келмәйчә. Юк, балаларның игътибарын читкә юнәлтүне мин менә кабул итә алмыйм дәрестә. Яхшы, менә балаларны ничек сез тынычландырасыз? Хәзер директор килә дипме, яки хәзер бабай килә дип? Берсе белән дә куркытмыйм. Бастырам да матур итеп, я җырлыйбыз, я биибез. Аларның игътибарын җәлеп итү кирәк. СТВгә күренеше бар, хәзер балаларга бераз хәрәкәтләнеп балаларга кирәк. Яхшы. Сыйныфта нәрсә мөһимрәк? Ул идеаль тынычлыкмы, әллә балаларның продуктив шау-шу гөрләшүеме? Кайсын күбрәк яратасыз? Шамалы булсын ул шау-шу. Балаларда барыбер һәрбер мәсьәләгә иҗади якын килү булырга тиеш. Минем әйтә торган бер фикерем бар. Минем белән килешүчеләр дә булыр, бәлки бу килешмәүчеләр дә булыр дигәндәй, мин балаларга әйтәм, балалар һәрбер кешенең үз фикере булырга тиеш. Без бит бәлки бака балалары түгел. Матур күренеш булмаса да, ләкин аларга бик кызык ул әйтү. Чөнки сазлыкта гына бакалар бер төрле кычкыра. Без башка төрле фикердә әйтә белергә тиешбез, бер-беребезне кабатламыйк. Менә шулай уен көлке белән балаларны шундый юнәлешкә барып алам мин дәресләрдә. Яхшы, кызыклы фикер. Менә хайваннарга килсәк, шуның белән дәвам итик. Кайсы сезгә якынрак, балаларга Өч дуңгыз баласы әкиятен сәнгатьле укымы, я әллә бүре ролен уйнап күрсәтүме? Сейчас спою. Балалар үзләре дә бик матур итеп укыйлар. Әгәр дә уку дәресе яисә әдәбият дәресе икән, безнең куллар түшәмгә күтәрелә. Алар шул кадәр теге рольләр бүлеп укырга яраталар үзара.
һәм укый белеп килделәр күбесе. Шуңа күрә монда бүре булып та куркытмыйм. Араларыннан үзем сайлап алам да, эшәр сез әйткәндәй бәләкәй дуңгыз балалар персонажларын ярышып бер-беребезне укуларына билге куеп, шулай коллектив белән эшләп уздырабыз дәресебез. Яхшы, афәрин. Курку хисенә килгәндә, балалар Габдулла Тукайның кайсы персонажынан күбрәк куркалар? Кәҗә белән сарыкмы, су анасымы? Менә 31 баланың арасыннан берсе генә кайтып елаган. Мин бүген йокларга куркам, әни синең белән йоклыйм әле дип су анасын укыгач үзекне. Балалар шул кадәр шын күңелдән ышаналар алар. Хисләнгән балалар. Хислеләр алар. Менә бер яктан мин көлдем, икенче яктан курыктым. Артык уйнап ташламадым микән үз ролемне, су анасы. Анасы килгән тынычландырырга баласын. Һәм алтын тарыгы белән чәчен тарыйты. Нәрсә булды булган? Әнисе дә бик иҗади кеше аның, аңлаган, шатланган, менә баланың күңеленә керә белгәнегез өчен рәхмәт диде. Күңелләргә сарамай булып ята торган сүзләр әйтә торган әниләр бар. Рәхмәт аларга. Ата-аналар төрле була. Менә хәзерге ата-аналар һәр куйган икелегә булса икеле. Ни өчен икеле куйгансыз дип чатта язалармы? Әллә икеле алмас өчен балалар урынына үзләре үй эшләрен эшлиләр? Әти-әниләр белән мин һәрвакыт тыгыз бәйләнештә. Әгәр дә шундый тискәре билге күрә икән әти-әни, алар миңа элемтәгә чыгалар минем белән, һәм без уртаклашабыз, үз фикерләребезне әйтәбез. Менә мин аларга нәрсәгә игътибар итәргә икән юнәлеш күрсәтәм, һәм алар гомумән алар ярдәм сорыйлар. Менә бу балага без ничектер ялгыш аңлатабызмы соң әллә? Анда бит укытучы сүз өстенлек итә башлангыч сыйныфларда. Син дөрес сөйләмисең, син дөрес аңлатмыйсың дип елауга кадәр барып җитәбез диләр. Киңәшеп төзәтәбез ул билгеләрне. Менә кая игътибар ясарга, кая нинди басым ясарга, менә шулай үзара киңәшеп сөйләшеп. Булай претензия белән нигә куйдыгыз дигән сүз юк. Яхшы. Һаман да шул сөйләшүгә кайтып кала барысы да. Яхшы. Диалог хәл итә дип әйтәсез. Яхшы, милли тәрбия турында сорау. Нәт милли тәрбия ул тыкмачлы ашны калдырмыйча ашап бетерме, яки өстәл артында шул ашны шүмермичә, шапылдатмыйча ашаумы? Әкренләп. Мотор. Милли тәрбияме? Милли тәрбия иң беренче әле шул тыкмачлашның өстәлгә ничек килгәнен аңлату. Чөнки ул һәрбер халыкта да юк бит тыкмачлаш. Һәм балалар үзләрен өстәл артында тоту кагыйдәләрен беләләр, алар әдәп, әхлак кагыйдәләрен беләләр. Шуңа күрә мин инде мотор иттереп утыра беләләр, ашый беләләр, сөйли беләләр дип, мин бары тик үземнең укыткан балаларымны мактарга гына торам. Милли тәрбия димәк, бу тыкмачлы ашны үз кулың белән әзерләп бирә. Үз кулың белән әзерләп, баланы менә шушы эш процессына җәелеп итү, аңлату, өйрәтү, менә әни янында булышкан балаларны читкә этәрмәү. Ялгышалар, тигездә килеп чыкмый, бармакларны кисә-кисә үзебездә шулай өйрәндек бәләкәй вакыттан. Баланың теләген сүндермәскә кирәк. Миңа үземә дә ир кеше буларак кызык иде һәм мин әнигә дә булыша идем тыкмач кисәргә. Бер тапкыр баланың менә күңелен кайтаргыч сүз әйтәсең икән, ул башка якын килмәячәк. Баланың күңелен сындырудан бик сак булырга кирәк. Менә мин бер эпизод китерәм. Мин эштә вакытта кызым, ул вакытта әле үсмер, 11-12 яшь кенә булгандыр. Торт пешерергә уйлаган. Торт пешергәндә, моның табасы төшеп киткәндә, синтетик нинди? Келәмгә төшеп, ул кара кигән, күмерләнгән. Һәм ул куркудан нәрсә эшләргә белми, елап беткән мин кайтканчы. Без матур гына әйтеп, ул келәмне җыйдык та чыгарып ташладык. Кызым, кайгырма, келәм урынына келәм булыр. Иң мөһиме, син пешмәгәнсең. Синең кулың, нең бер җиреңә дә зыян килмәгән. Үзең исән сау балам. Менә ул аны хәзер дә әйтә. Әгәр дә син шул вакытта мин ачулансаң, мин ул плитәгә якында килмәячәк идем ди. Субханалла, Аллага шөкер, бөтен милли ризыкларны пешерә. Ипигә кадәр үзеп пешерә. Карагыз әле пешмәгәнсең сүзен сез кулландыгыз. Аны бит төрлечә кулланырга мөмкин иде. Бәлешем пешмәгән яки. Ах, син пешмәгәнсең, нишләдең ди? Амонимнар Келәм урынына баланы чыгарып ташларга. Юк, андай бер булмаячак гомердә дә. Астагфирулла. Бала әнинең ул йөрәген эчтән күргән адәми зат. Шуңа күрә бала белән сөйләшкәндә дә гомумән сүз белән нык сак булырга кирәк. Яхшы, соңгы сорау, Илсә Илдаровна, укытучының төп миссиясе галимнәр үстерүме, әллә менә рәхмәт дип әйтә белүче затлар, варислар үстерүме? Икенче варианты миңа якынрак, чөнки без бар кешегә дә, бу җиһанда безне очраштырган һәрбер кешегә дә үзебезчә рәхмәтле, мәрхәмәтле булырга тиешбез. Без бит барыбер нәрсәдер өйрәнәбез. Тискәре сыйфатлы кешедән нәрсәдер үзебез өчен алабыз гыйбрәт, уңай сыйфатлы кешеләрдән үзебез өчен үрнәк алабыз һәм балаларыбызны да менә шушы юнәлештә тәрбияләү ягында мин. Бары тик
уңай гына сыйфат күрсәтеп, балаларны тормышка әзерлексез чыгару шулай ук дөрес түгел. Бары уңышлар балаларга исәнлек, саулык һәм шушы катлаулы заманда үзләрен югалтмауларын телим мин. Һәм шул юнәлештә эшләү безнең максат. Бик зур рәхмәт Илсә Илдаровна. Рәхмәт җавапларыгыз өчен, рәхмәт килгәнегез өчен, безнең өчен мөхтәрәм улы кунак һәм сезне хәзер Әлмәт шәһәрендә, гомумән республикада күбрәк кеше таныр дип ышанам. Кул бирешерләр, сәлам әйтерләр дип ышанам. Һәм сезгә тагын бер кат рәхмәтемне әйтәм. Менә рәхмәтемне мин белдерәм, сезнең укучыгыз булмасам да. Сез дөрестән дә ат казанган. Кеше ат казанган. Укучы кеше бәхетле ана, балаларны яратасыз. Гомумән мәктәптәме, үз балаларыгызнамы тигез күреп, барысын да яратасыз, балалар сезне нык ярата. Шуңа күрә сез бәхетлесез, елмаеп эшкә йөрисез, һәм сезнең исемегезне дә әти-әниегез дөрес биргән, исемегезгә туры килә, ил сөя. Бөтен балаларны, бөтен кешеләрне, күргән кешеләрегезне, ата-аналарны булсын, сөеп, аларга рәхмәтегезне белдерәсез, чөнки аларның да ниндидер миссиясе бар безнең гомеребездә. Шулай бит? Дөрестер. Әйе. Рәхмәт бик зур чакыруыгызга. Тагын килегез, көтеп калабыз сезне. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.